Сертификат на сумму 2 миллиона 775 тысяч 621 рубль. Нефть чыгару белән шөгыльләнүче оешма Гулькин мәктәбенә сертификат тапшыра. Компаниянең директорлары советы нефть япмалары булган җирлекләргә хәйрия ярдәме күрсәтергә була. Аерым алганда мәктәп коллективына һәм балалар бакчаларына. Район башлыгы исеменнән рәхмәт сүзләрен урынбасары Петр Уразайкин җиткерде. Действительно, такой благотворительная помощь. Эта помощь, она нужна, необходима. Это большой подарок нашим детям. На 1 сентября они придут и будут уже пользоваться этим оборудованием. Ул битендә ничек килеп чыга? Шушы территорияда нефтьне тапкач, бу авыллардагы торган кешеләр, балалар ниндидер битендә файда күрергә тиеш. Вот бездән шундый ярдәм булырга тиеш дип шундый карар кабул ителде. Нефтчеләр оешмасы директоры урынбасары Нәфис Ибрахимов кулыннан сертификатны шулай ук Сәүәләй Төги чыбыклы мәктәп директорлары алды. Сәүәләй мәктәбендә бүгенге көндә республика программасы буенча ремонт эшләре бара. Хәйрия ярдәменә алар ашхана өчен кирәк яраклар алырга планлаштыралар. Без бик шат бу ярдәмгә. Безнең өстәлләрне, балаларның ашайтан өстәлләрен алыштырасыбыз бар икән, менә шушы юнәлештә кулланабыз. Чыбыклы мәктәбе дә акчалата ярдәм өчен сертификатны укыту тәрбия эшчәнлеге өчен кирәк булган җиһазлар алуга сарыф итәчәк. Бик зур рәхмәт безгә менә шушындый зур бүләк биргәннәре өчен. Без моны балалар тәрбияләү һәм белем бирү максатында кулланачакбыз. Спорт белән шөгыльләнүче спорт инвентарьлары, информатика кабинеты өчен компьютерлар һәм инде ашханәгә барлык җиһазларны. Сертификат алган мәктәп коллективлары нефтьчеләр оешмасы җитәкчелегенә зур рәхмәтләрен җиткерде. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре.